Bir юлы 4 кеше хәлак булган, тагын берсе хастаханәдә. Арчага больницага барышлары булган буларның поликлиника. Арча районында кытышкыч фаҗига җиңел машина белән УАЗ бәрелешкән. Обстоятельства происшествия выясняются. Аварияның сәбәпләре турында Алия Сабирова. Быелгы беренче көчле кардан соң аны чистартып өлгерделәрме? Карсыз рәхәт әйе. Техникада да җиргә җайлы рәхәт. Машиналар карга күмелгән, юлларда зур бүкләр, самолетлар һава аланына төшә алмый. Көн җылы, кар йомшак, эшләргә. Бу юлда барсы да эреп бетмәсме? Нинди һава торышы көтелә? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. СВОда катнашучыларга ярдәм чаралары турында тиешенчә аңлатылмый. Битараф булып йөрмәгез инде. Трайтибез. Махсус хәрби операциядә булучыларга нинди яңа ташламалар кертелергә мөмкин? Тулырак Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Бу хакта алдагы ярты сәгатьтә Татарстан хәбәрләрендә сөйләрбез. Сишәмбе яңалыклары белән мин Люциана Тфулина таныштырам, исәнмесез? Тапшыруны бүген иртән Арча районында Курсапычмак авылы янында килеп чыккан фаҗигадан башлыйбыз. Мондагы юл һәлакәтендә 4 кешенең, шул исәптән тулы бер гаиләнең гомере өзелде. Зыян күрүче дә бар. Бу 2024 елның курбаннар саны буенча иң куркыныч аварияләрнең берсе. Кышкы юлда Ренолога белән УАЗ бәрелеше. Ни өчен Бурмалы бу тауны шушы тирәдә яшәүчеләр өнә бетермәгән? Һәлак булучылар турында тагын ниләр билгеле? Фаҗига урыныннан Алия Сабирова репортажы. Кадрларны күргәч хәлакәтнең ни кадәр көчле булуын аңлыйсың. Ренологын машинасыннан тимер өеме генә калган. УАЗның да алгы өлеше бөтенләй яраксыз хәлгә килгән. Кытышкыч авария бүген Арча районының Курсапычмак авылы янында иртәнге сәгать 9-да килеп чыга. Без килгән вакытта авария урынында җиңел машина инде юк иде. Хәзер белгечләр икенчесен УАЗны алып китеп маташа. Юл буенда пластик һәм металл калдыклары ята. Шулай ук кан эзләре дә бар. Беренчел мәгълүмат буенча Реноны йөртүче идарәне югалтып каршы якка чыга. Ул вакытта анда УАЗ була. Кара каршы бәрелешәләр. Икесе дә юл кырыена чыгып оча. Особо опасный участок дип әйтик, сәгендә булайны. Әлеге урынны якын тирәдә яшәүчеләр куркыныч участок дип атый. Ул Бурмалы, кышын монда еш кына бозлавык була икән. Кар күп яуса, автомобильне уйнаткан. Җиңел машинаның нәкъ менә шушы таудан төшүе булган. Бүген көн дәвамында монда автоинспекторлар эшләде. Хәлакәтнең барлык сәбәпләрен ачыклыйлар. В результате водители и 3 пассажира. Нәтиҗәдә Рено автомобилен йөртүче һәм андагы 3 пассажир шушы урында һәлак булалар. УАЗ машинасын йөртүче имгәнә. Хәзер килеп чыккан хәлнең сәбәпләре ачыклана. Дәүләт автоинспекциясе юл йөрү кагыйдәләрен үтәвегезне сорый. Рено машинасының 57 яшьлек шоферы урман хуҗалыгында эшләгән. Аның 3 пассажиры бер гаиләдән була. 65 яшьлек һәм 64 яшьлек ир белән хатын, аларның 35 яшьлек уллары. Ишесе дә үлә. Барысы да Курса разъезды авылыннан. Гаиләнең тумыштан инвалид малайын хастаханәгә алып барышы булган. Попросили водитель теге больницага барганда, Арчага больницага барышлары булган буларның поликлиника дип әйтгәндә, икесе дә тырыш гаилә, буларның тормышлары бик нык, әйбәт иде. УАЗ машинасын йөртүче ир-аттан Сыҗы авыл җирлегеннән бүген аны Арчаның үзәк хастаханәсенә алып киттеләр. Хәле уртача дип бәяләнә. Диагноз сотрясение головного мозга, ушибленная рваная рана головы, ушиб грудной клетки. Бөтен кирәкле әйберләр пациентка ясалды. Безнең хастаханәдә лечениесен дәвамлана. Авариядә хәлак булган 4 кешене дә 2 күрше авылда иртәгә җирләячәкләр. Арча районыннан Алия Сабирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанга чын кыш килде. Кар күптән көтелгән булса да, махсус хезмәтләр өчен зур сынауга әверелде. Узган төндә алар быел беренче тапкыр күләмле хезмәт башкара. Казан урамнарын 200 махсус техника 400 кеше чистартты. Ишегаларын тәртипкә китерү өчен эшче куллар җитми. Кайбер урыннарда халыкның үзенә, кулына көрәк алырга туры килде. Иртәдән башкалада зур бүкеләр хасил булды. Казан халыкара аэропортына беренче самолет төшереп утыра алмады. Барысы хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Узган төндә Казан урамнарында күренеш менә шундый иде. Кичә ява башлаган кар гадәттәгечә беренче сәгатьтән эреп бетмәде, калын катлам булып ятты. 203 махсус техника 400 кеше җәлеп ителгән. Быел мондый зур эшкә беренче тапкыр чыгулары.
Иртен тұрған жерге машиналар оппақ юрған ябынған сыман автомобиль хожаларына қар тартып шақты тир түгәргә туры килде. Қышқы шырда гадәттәгедән иртәрәк чыгуын хәерләди Айрат Денисов. Біраз иртәрәк чыктык. Пробкалар күбрәк булды инде. Иртен Казанда бүкеләр 8 балга җитте. Ершов, Декабристлар урамнары, Ибраһимов, Җиңү проспектларында техника бик акрын хәрәкәтләнә. Буран җирдә генә түгел, күктәге транспорт эшчәнлегенә дә үзгәреш кертте. Төнлә Истанбулдан килүче самолет Казандагы һава аланына төшә алмыйча Самарага киткән. Казаннан Истанбулга барырга тиешле очкыч 12 сәгатькә тоткарланган. Чит илгә юл тотучы 75 пассажир һава аланында ярты көн буе көтеп утырган. Бу хәлне Идел буе транспорт прокуратурасы үз контроленә алган. Кеше хукукы белән бәйле таләпләр үтәлешен контрольдә тотабыз. Кагыйдәләр бузылган булса, тиешле чаралар күреләчәк. Ишегалды җыештыручылар иртә таңнан подъезд яннарын тротуарларны кырый, трактор күп фатирлы йортлар тирәсендә кар иттирә. Яңа елда хәзер кашларга була инде. Бөтен җирдә дә эшче куллар җитеп бетми шул. Менә Фәрит Хәсәншин үзе оешма җитәкчесе урынбасары. Иртү кар кирергә чыккан. Саф һавада буыннарны яздырып алу файдага гына ди 7нче дистәне ваклаучы ир. Бина тирәсен ялт иттергән. Көне җылы, кар йомшак, эшләргә генә үзенә бер ләззәт аласың аларга. Көндез кар чистартырга 250 берәмлек махсус техника, 500 хезмәткәр җәлеп ителә. В первую очередь были обработаны развязки, путепроводы. Беренче шитеп Казанның үзәк урамнарын кардан арындырдык. Юл кишүләренә, трассадагы чишелешләргә махсус катнашма сиптерделәр. Кышның аклыгы сагындырган, тик мәшәкате дә бар ди Казан халкы. Чистарталар, но кайбер җирләрен чистартмыйлар инде. Не успевает везде, видимо. Җыештыралар, Аллага шөкер. Без үзебездә менә иштә иртә таңнан килдек, сәгать 6-тан торып эшкә инде килдек, кирәк тотып, башта юллар чистарттык, тротуарлар чистарттык. У нас всегда так. Беренче кар яваш, пробкалар. Яңгыр яваш, тоже пробкалар, так что так. Якын көннәрдә бураннар тагын була ди белгечләр. Бу атна ахырында 16 градуска кадәр суытачак. Яуган кар язга кадәр эремәс дип ышандыралар. Казан, Татарстан 4 атмосфера өйрмәсе арасында дип әйтергә була. Көнбатышта, көнчыгышта безнең антициклоннар, төньякта, көньякта циклоннар. Менә хәзергә кар яву, болытлы һава булу безнең шул циклоннарның атмосфера фронтлары сәбәпле. Узган ел Казанда 25 ноябрьдә кар инде яткан булган. Быел кышның әлеге күренеше 2 атнага соңга калды. Белгечләр әйтүенчә, декабрь аенда уртача һава торышы гадәттәгедән 4-5 градуска җылырак булачак. Ләкин җылырак дигәч тә кар эрмәячәк, чөнки температура минус тамгасында кала. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның кайбер сулыкларында боз калынлыгы 4 сантиметрга да җитми. Бу хәтта кичкенә баланы да чыдатырлык түгел. Бүген аның калынлыгын үлчәр өчен коткаручылар Казан янына рейдка чыкты. Боз узган ел ноябрендә үк формалашкан иде. Быел көннәр җылы, кар җепшек булу сәбәпле су катмый. Катмаган бозга чыгып бу сезонда 2 татарстанлының гомере өзелде инде. Актанышта бер Ират күлнең бер ярыннан икенчесенә чыкканда боз астына төшеп киткән иде. Узган атнада Удмуртия чигендә балыктан кайтканда 2нче Ират һәлак була. Фаҗигага очрамас өчен бозга төркемләп чыкмаска киңәш ителә. Кышкы рыбалкага без 3нче көн генә чыктык. Мин бер үзем түгел, шуңа күрә миңа спокойно тикшердек, бөтенләй тикшердек. Вес не только взрослого человека, но даже ребенка. Хәзер кайбер елгаларда боз калынлыгы олы кешене генә түгел, баланы да чыдата алмый. Ярылу ихтималын яңа яуган карда арттыра, чөнки ул өстәмә авырлык дигән сүз. Яршаллы Судоктаныш районының башкарма комитеты җитәкчесе зур суммада ришвәт алды шикләнелүче Рөстәм Ильясовны тикшерү изоляторына җибәрү турында карар чыгарды. Тикшерүчеләр фикеренчә, аның гомум суммасы 1 миллион сумнан артык дип бәяләнә. Районда совка бастырылучы объектлар буенча килешүләр төзүдә булышлык шулай бәяләнгән. 20 ноябрьдә җитәкчене үз вәкаләтләрен арттыруда шикләнеп тоткарладылар. Әмма тикшерүчеләр белән элемтәдә тору шарты белән азат иткәннәр иде. Бу юлы мәхкәмә Ильясовны 20 гыйнварга кадәр СИЗОга җибәрде. Татарстандагы 106 торак пунктка газ кертелмәгән. Республикада өстәмә газлаштыру программасында 3100 авыл бар. Әлегә газ үткәргечләр 2800-нә сузылган. Белгечләр сүзләренчә, бу юнәлештә эш график буенча бара, акча кытлыгы юк. Тик зәңгәр ягулыгы булмаган торак пунктларның һәрберсенә дә ул килеп җитмәскә мөмкин. Әлеге эш икътисади яктан үз-үзен акламаса, газ яга алмаячаклар.
Должны понимать, да, если в деревне там 5 домов, а до нее надо тащить 100 километров газопровода, конечно. Әйтик, 5 кенә йорты булган авылга газ кертү өчен 100 чакрым озынлыктагы үткәргеч сузу кирәк ди. Әлбәттә, бу зур чыгымнар таләп итә һәм финанс яктан үз-үзен акламый торган эш. Бу акчаларга кеше күп яши торган торак пунктны газлы итеп булыр иде. Карар төбәкнең ягылык энергетика балансыннан чыгып кабул ителә. Татарстанда өстәмә газлаштыру программасы башланганнан бирле трубаларны 28,800 кишәрлегенә кадәр сузганнар. Безнең республика халыкны тәэмин итү буенча илдә алдынгы төбәкләрдән санала. Йортларның 81%-ында газ ягалар. Ил буенча уртача күрсәткеч 51%-ны тәшкил итә. Шул вакытта белгечләр газлаштыруны 100%-ка җиткерү мөмкин түгел ди, чөнки бу йорт хуҗаларына бәйле. Өстәмә газлаштыру программасы буенча ягулы участокларга кадәр генә китерелә. Аның йортына кеше үз акчасына кертергә тиеш. Шәхси йортларында даими яшәмәүчеләр моны кирәк дип тапмый. Үзәк банк сайтында 1000-лек яңа купюр сурәте өчен тавыш бирү дәвам итә. Яңа акча өчен Идел буй төбәкләрендәге 25 объект арасыннан берне сайларга кирәк. Татарстаннан Казан федераль университеты, Игенчеләр сарае һәм Казан гаилә үзәге тәкъдим ителгән. Әлегә алар нибары 4нче урынга чыккан. Тиз йөрешле метеор теплоходы алда бара. Аны 113 меңгә якын кеше сайлаган. Икенче урында Уфадагы Салават Юлаев һәйкәле, өченчедә Саратовның Идел елгасы аша күпере, 4нчедә Казандагы Игенчеләр сарае. Ул 44 меңнән артык тавыш җыйган. КФУны нибары 20 мең, Казан гаилә үзәген 1900 кеше генә сайлаган. Әгәр дә сез Татарстандагы объектларны җиңүен телисез икән, Үзәк банк сайтында кирип тавыш бирергә кирәк. Моның өчен 1 көн вакыт калды. Үзегезне борчыган мәсьәлә яисә кызыклы хәбәрегез бар икән, сез безгә җиткерә аласыз. Редакциядә моның өчен махсус номер бар. Хәбәрләрне тәүлек әйләнәсе кабул итәбез. Язма калдыручы номер 8987 420 0101. Ул экранда күрсәтелгән. Татарстанның дәүләт медицина учреждениеләрендә табиблар тагын да кимемәсме. Аларга карата таләпләр катгыйлана. Пациентны иминиятләштерү оешмалары һәм хокук органнары алдында җавап тотмас өчен ничек дәваларга? Бу хакта Реальный время интернет газетасынан укый аласыз. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов бүген эш сәфәре белән Малайзиягә килде. Иртәгә монда Россия ислам дөньясы стратегик күз алу төркеменең күчмә утырышы узачак. Күп полярлы дөнья формалаштырганда Россиянең ислам илләре белән хезмәттәшлеге турында фикер алышырга ниятлиләр. Очрашуда 200 кеше катнашачак. Җирле үзидарәләрне реформалаштыруга карата Татарстан фикерен Дәүләт Думасы рәисенә дә, президент аппараты вәкилләренә дә шәхсән җиткергәннәр. Бу хакта бүген Фәрит Мөхәммәтшин хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, җирле үзидарәләр турындагы федераль закон проектын Россия парламенты 12 декабрьдә карарга җыена. Аның нигезендә бер дәрәҗәдә эле идарә системасына күчәргә тәкъдим ителә. Татарстан моңа риза түгел, муниципаль хакимият төзелешен төбәкләрнең үзләренә сайлау мөмкинлеген бирүне сорый. Сельский житель в годах, как правило, пожилой, может обратиться с какой-то просьбой, с каким-то предложением, с какой-то душевной болью и ликвидировать этот институт депутатской власти мы считаем несправедливо. И я встретился и с Володиным, встретился и с аппаратом президента Российской Федерации, рассказал. Не знаю, чем бодяга закончится, но я считаю, что этот институт самый низовой, самый близкий к людям, базовый наш. Он должен работать и остаться в депутатском корпусе. СВОда катнашучыларга каралган ярдәм чаралары бар, әмма алар турында кай вакыт тиешенчә мәгълүмат җиткермиләр. Ял ярдәм алам дип йөргәндә каршылыкка очрый. Бүген Татарстан яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте утырышында махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның гаиләләренә ярдәм турында сөйләштеләр. Залда мондый проблема белән турыдан-туры очрашкан кешеләр дә бар иде. СВОда катнашучыларның бүгенге хокуклары, алар ничек тормышка ашырыла һәм нинди яңа төр ярдәм чаралары турында сүз бара. Гөлназ Сейфетдинова сөйләр. Оставить войну по максимуму за порогом и уже влиться, так скажем, в обычное общество, максимально стараться жить. Яршалыдан Тимур Нусратов 12 ел контракт буенча хезмәт иткән. СВОдан яраланып кайта, хәзер отставкада. Хәрби бәрелешләрдә булучылар иҗтимагый оешмасында тора. То, что государство нам выделяет, вот эти инструменты, это все работает.
Но Дәүләт билгеләгән ярдәм чаралары алар барысы да бар, ләкин кай вакыт каршылыкка очрыйсың. Менә минем иптәшемнең бөтен документларында ул хәрби яра алган дип язылган. Соңгы госпитальдә авыру буларак күрсәтелгән, яралы дип түгел. Билгеле, ул кайбер ташламаларсыз кала. Һәркем үзенең хокукын яклап, кабат-кабат йөрмәскә дә мөмкин. Бер тапкыр бирелә торган ай сайын күчерелүче суммалар торак коммуналь хезмәтләрне түләүгә ташлама, балаларга пособиеләр, медицина ярдәме. Бүген нинди төр ярдәм бар, министрлык вәкилләре хисап тотты. Фәрит Мөхәммәтшин залдагыларга язып барырга куша. Не стесняйтесь вот эти меры, их очень много по разным направлениям. Зафиксировать и донести до людей. Вот я вот эту последнюю встречу, ко мне подходили жены погибших участников войны. Помогите, вот это. Я говорю, так это предусмотрено в этом постановлении Кабинета министров, вот в этой программе, вот это. Плохо работает. Не доносим до людей эти возможности. Записывайте, не стесняйтесь, мы вас всех направим туда, по закрепленным районам. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен һәм аларның гаиләләренә республикада тагын нинди ярдәм чаралары кирәк? Рөстәм Миңнеханов хәрбиләргә өйгә кайткач социаль, психологик ярдәм күрсәтү, эшкә урнаштыру буенча аерым программа булдырырга йөкләмә биргән. Хәзердә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратына СВОда катнашучылар төрле үтенеч белән килә. Госпитальләрдә булып, аларның аннары ничек менә бу реабилитация үткәрергә, аннары отпусклар буенча, чөнки кайсы менә ярты ел үтте, отпуска җибәрмиләр. Шул сораулар була. Һәм кайсы сораулар бу гаиләләр турында. Бу айдан Россиядә махсус хәрби операциядә катнашучыларның 10 миллион сумга кадәр кредит бурычын сызып ату турында карар гамәлгә кирде. Хәзер Дәүләт Советында җирне бушлай бирү мәсьәләсе буенча закон проекты әзерләнә. Я внес в Государственный совет закон о предоставлении участникам специальной военной операции. СВОда катнашып герой исем алучы яки орден алучыларга яки хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булганнарның гаиләсенә бушлай җир участоклары бирү турында тәкъдим керткән идем. Хәзер канун проекты комитетта карала. Сәламәтлек саклау министрлыгының да үз тәкъдиме бар. Отмечается, что до 75% участников СВОда катнашканнарның 75% начар эштә. Хәрбиләр күпләп кайта башлагач, әлеге мәсьәлә көн кадагына чыгачак. Хәзер үк ярдәм чараларын әзерләргә кирәк. Ишетү сәләте нинди булуын ачыклап, ташлама нигезендә колак аппаратлары белән тәэмин итәргә кирәк булуы бар. Хәзер нинди чаралар бар, барысын бергә туплап белешмә әзерләячәкләр. Шәһәрдәме, авылдамы, кайда яшәвенә карамастан, һәркем аларны белергә тиеш. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда Россия геройлары көненә багышланган тантана узды. Аны Татарстанның ветераннар берлеге штабында үткәрделәр. Кичәгә чакырылган геройлар үзенең тормыш юлы һәм тәҗрибәсе турында сөйли. Алар арасында Кандагар вакыйгалары белән бәйле легендар шәхес Россия герое Газинур Хайруллин бар. СВО герое Иван Жарский, махсус хәрби операциядә һәлак булган каһарманнарның әти-әниләре, фидакар хезмәтләре белән дан казанган кешеләр, социалистик хезмәт герое Любовь Смирнова, хезмәт даны ордены кавалеры Данил Фәтхуллиннар килгән. На груди висят ордена. Безнең күкрәктә орден медальләр балкый. Аларның дистәләгән кешенең уртак бүләге икәнен онытырга ярамый. Без идарә иткән шәхси состав һәр вакыт янәшә булып, ярдәм итеп торучы хезмәттәшләребезнең өлеше бик зур. Товарищи, которые рядом находились с нами, которые нам помогали. Илнең торак базарында фатирлар сату күләме кимегән, Татарстанда хәл тотрыклы. Бу вакытта бүген республиканың төзелеш министры Марат Айзатуллин үзе баручыга елга имга касаңгайнаны оештырылган матбугат конференциясендә белдерде. Бүгенге шартларда иң мөһиме өлешләп түләп алданучылар булмасын ди ул. Аның әйтүенчә, быел Татарстанда республиканың 44 һәм ил күләмендәге 6 программа тормышка ашырылган. Ел ахырына кадәр 3,5 миллион квадрат метр торак кулланылышка тапшырылачак. Процент ставкалары югары булганга күрә төзелеш тармагы өчен киләсе елда котлаулы булыр ди ведомство башлыгы. Министр төзелеш тармагын актив яктырткан журналистларга рәхмәтен белдерде. Безнең редакция хезмәткәрләре Илдар Сафиуллин белән Олия Хайретдиновага дипломнар тапшырылды. Большие, так скажем, застройщики уже начинают с рынка выходить. Кайбер төзелеш компанияләре базардан китә, без үз тармагыбыз белгечләре, оешма җитәкчеләре белән очрашып, хәлне анализлап торабыз. Тотрыклыкны саклау өчен барлык чаралар күрелә. Бүген журналистлар берлегендә матбугат вәкилләрен нейрошелтәр белән эшләргә өйрәттеләр. Күнекмәләрне ясалма акыл буенча белгеч Алсу Хайбриева бирә. Нейрошелтәр журналистикада яңа юнәлеш, виртуаль акыл, корректор, лешә мөхәррир вазифаларын үти. Шул вакытта ул журналистның үзенә генә хас булган кабатланмас үзенчәлекләрен дә саклый ала.
Цифрлы технологияларын уңышлы куллану үрнәге безнең телеканалда бар инде. Сентябрьдә ТНВда виртуаль студия эшли башлады. Анда IT-технологиялар ясалма интеллект мөмкинлекләре белән үрелеп бара. Бирдә төрле иҗади һәм техник проектларны тормышка ашырырга мөмкин. Журналистикада ясалма акылдан файдаланучы кадрлар әзерләү бурыч булып тора. Файда әлбәттә китерәчәк, чөнки бу яңалык, яңалыкка юл бирәбез һәм инде эшебездә кулланырга тырышырбыз. Бүген Казан Дәүләт мәдәният институты ешуга 55 ел. Әлеге датаны студентлар, мөгаллимнәр, уку йортын төрле елларда тәмамлаган танылган шәхесләр белән бергә хәйрия концерты куеп билгеләп үттеләр. Бирдә хәзер 2000 артык студент белем ала. Алар белән 300 педагог эшли. Күбесе Россия һәм Татарстан дәрәҗәсендә танылган шәхесләр, артистлар, режиссерлар, хореографлар, җырчылар, дизайнерлар. Республиканың мәдәният һәм сәнгать өлкәсе эшчәнлеген камилләштерүдә югары уку йорты нинди өлеш кертә? Бу хакта Инзилә Хөсәйнова репортажында. Алар өздереп бии дә, дәртләнеп җырлый да, сәнгатьле сөйләм һәм артистлык осталыклары белән дә тамашачыны таң калдыра. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында Казанның мәдәният институты студентлары сәхнә тота. Быел югары уку йорты ешуга 55 ел. Раил Харисов инде 3нче ел режиссерлыкка укый. Юбилей кичәсендәге тамашада артист буларак чыгыш ясады. Анда төп игътибар халкыбызның милли йолаларына бирелгән. Мәдәният институтына кергәч, минем әле тагын бию ягыннан да ачылдым, вокал ягыннан да ачтылар, укытучылар, рәхмәт аларга бик зур. Ничек дөрес суларга, булар барсы да. Мин бит любитель идем үзем, ә менә монда кергәч профессиональ яктан мине ачтылар. Юбилей концерты игелекле эшне күздә тотып оештырылган. Билет сатудан кергән акчаны махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә ярдәмгә тотачаклар. Хәйрия чарасын узган елда үткәргәннәр иде. Аннан соң хәрбиләргә машина алып җибәргәннәр. Татарстан и Российская Федерация гордится своими героями. Татарстан һәм Россия үз геройлары белән горурлана, ватан өчен гомерләрен биргән, батырлык кылган хәрбиләрне онытмый. Хәзердә егетләребез ата-бабаларының бик ватан сугышы елларында кылган каһарманлыкларын кабатлый. Хәзер югары уку йорты Россия һәм Татарстанның матди булмаган мәдәни мирасын саклау буенча федераль мәйданчык булып тора. Урта Идел буенда милли мәдәниятне үстерүдә алдынгы фәнни үзәк санала. Студентларга 2 дәүләт телендә белем бирәләр. Ярты гасырдан артык халкыбызга, милләтебезгә игелекле хезмәт итә. Инде менә үзебезнең телебезне, мәдәниятебезне, тарихи мирасыбызны хөрмәт иткән, якын иткән милләттәшләребез өчен аларның хезмәте бик кирәк. Һәм менә алар әйдәп барып үзен бу мәдәни тормышыбызны, алар безгә киләчәктә менә кояш кебек яктыртып баралар һәм безнең нык терәгебез алар мәдәниятебезнең киләчәге өчен. Мы ведем крупные проекты. Без зур проектлар тормышка ашырабыз. Инженеринг үзәге ачылды. Студентларыбыз федераль дәрәҗәдәге 20 стартап оттылар. Чит илләрдә дә танылдылар. Булар барысы да күмәк хезмәт нәтиҗәсе. Институтның җырчылар әзерләү кафедрасыннан гына да 40тан артык Татарстанның атказанган һәм халык артисты сәхнәгә күтәрелгән. Россиянең атказанган артистлары да бар. Безнең яшьләр өчен хәзер бөтен мөмкинлекләр бар. Заманча технологияларга таянган бик күп профессиялар. Шуңа күрә елдан ел конкурслар арта безнең институтка. Без инде эшлибез, әлбәттә, нәтиҗә өчен. Бүген миндә укып чыккан егетләр, кызлар барда зур сахна тоталар. Һәрберсе үз урынында лидер. Шуңа күрә мин котлыйм үзебезнең туган институтыбызны. Бик кирәк һәм бик кирәкле эшләр эшлибез, Аллага шөкер. Әйдәп баручы педагоглар, режиссерлар, хореографлар, артистлар, җырчылар, алар барысы бездә халыкта яраткан артистлар һәм шуңа кызыгып, аларда белем алырга дип студентлар омтылып киләләр. Югары уку йортында хәзер 2000 студент белем ала. Аларны 20дән артык белгечлек буенча әзерлиләр. Инзилә Хөсәйнова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Хәзер рекламадан соң айратышабыз. Һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин сезнең белән сау булышам. Говорит
Говорят, под Новый год случаются чудеса. Волшебные скидки в жилом комплексе «Алтын-Яр» до 700 тысяч рублей. «Алтын-Яр». Счастье быть дома. Звоните 216 68 68. Реабилитация, физиотерапия и спортивная медицина. Millennium Clinic. Больше, чем лечение. Ни өчен кешеләр майскиныкын ярата? Чөнки үзебезнеке һәр вакыт саф, сусыл, кыяр, помидор сабагында җитешкән, җиләк-җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Илшат Газимович Ганиев исемендәге Майский теплица комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Hürmetli Мәскәүлеләр, 11 һәм 12 декабрьдә Тинчурин театры Мәскәүдә театр мимики и жесты бинасында булачак спектакльләребезгә рәхим итегез. Мы уже 8-й раз в Фармленд за лекарствами приходим, мы столько не болеем. Тихо ты, не видишь, какие подарки за покупки? Во всех аптеках Фармленд вас ждут новогодние подарки за покупки. Не расслабляйся, завтра еще придем. Вкладывайте свои сбережения по нормам ислама. Халяльные доходы. Накопите на хадж, на пенсию, на будущее детей. Приумножьте свои средства вместе с Амаль. В ленте с 1 по 15 декабря недели халяль. Скидки до 38%. Чак-чак тамле халяль 300 граммов 99 рублей. Все самое выгодное в приложении. Лента. Кабы не было зимы. Тогда бы на каникулах не встретились мы. А мы точно встретимся в детских оздоровительных лагерях компании «Татнефть». Со 2 по 8 января солнечный, чайка, факел и юбилейный. Профильные программы, мастер-классы, спорт, бассейн, зимние забавы и яркое праздничное настроение. Окружаем заботой беззаботное детство. Качественный оцинкованный забор из 3D-сетки с полимерным покрытием прослужит не менее 30 лет. ДАИС – комплексное решение для любых объектов и отраслей. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан» приглашает на кастинг девушек от 14 до 23 лет. Кастинг состоится 15 декабря в торговом центре «Мега». Регистрация по телефону 29 010 29 для аудитории 12+. Иң көчле батырлар Татарстан чемпионатында. Көрәшчеләребез өчен җан атыйк. Кадерле тамашачылар, 2024 елның 13, 14 һәм 15 декабрендә Камал театрында «Моң патша бикәсе» турында Әлфия Афзалова «Мәңгелек юл» музыкаль спектакленең премьерасы. Режиссеры Айдар Жаббаров. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Алдағы атна дәвамында Татарстанда һава торышы циклон йогынтысында формалашачак. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Кукмара, Яшелүзәндә булытлы, кар һәм җепшек кар явачак. Тәүлек дәвамында температура 2-3 градус салкын була. Буа, Апас, Чүпрәледә булытлы, урыны белән кар һәм җепшек кар. Температура көндез 1-2, төнлә 2-3 градус салкын. Чистай, Ширмешән һәм Аксубайда булытлы, кайбер районнарда гына бераз кар явачак. Көндез дә төнлә дә температура -1-2 градус тәшкил итәчәк. Актаныш, Әгерҗе, Менделеевск шәһәрләрендә булытлы булачак. Кар көтелә. Температура көндез 2, төнлә 2-3 градус салкын. Әлмәт, Азнакай һәм Бөгелмәдә булытлы, көндез явым-шымсыз. Тәүлек дәвамында температура 2 градустан 4 градуска кадәр салкын. Республиканың туристлык шәһәрләрендә һава торышы тотрыксыз. Зөядә көндез -1, төнлә -2 градус. Булытлы булачак, кар фаразлана. Болгарда булытлы, явым-шымсыз. Температура көндез -1, төнлә -2 градус. Алабугада булытлы, бераз кар көтелә. Көндез дә, төнлә дә -2 градус. Петерсон. Сезнең сәламәт йокыгызны кайгыртып, матрас, диван, кроватлар тәкъдим итә. Сезнең өчен кулай бәядән югары сыйфат, озын хезмәт срогы гарантиясе, экологик чиста һәм ышанычлы материалларны куллану, индивидуаль заказ буенча эшләү. Петерсон. Идеальная формула вашего сна. Ждем вас по адресу город Казань, улица Сибирский тракт, 34Л. Казанда булытлы булачак, җепшек кар явачак. Температура көндез 1, төнлә 2 градус салкын. Атмосфера басымы нормада, ул терекөмеш баганасының 751 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк көнбатыштан секундына 6 метр чамасы. Дымлылык 85%. Магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Сәламәт булыгыз. Уңышлар сезгә.